Сәлем. Әтнеләр, балташлар, аршалар бармы монда? Без компрессорныйда. Бу чыгарылышта мин кайтырга кагаз 100 сум акча эзлим. Һәм ризалашучыларга онлайн рәвештә күчерә торган булам. Әйдәгез карыйк әле, булышучылар булыр микән? Исәбем сездә кагаз 100 сум акча булмас микән? Мин сезгә онлайн җибәререм. Исәбем сездә 100 сум акча булмас микән? Вообще bilmeyeyim. Мин сезгә онлайн җибәререм, миңа кайтырга кирәк. Гафу итегез, сездә 100 сум акча булмас икән кагаз. Мин сезгә онлайн җибәререм, миңа кайтырга кирәк. Sizdə 100 сум кагаз юкмы? Акча? 100 сум кагаз акча юкмы? Мин сезгә онлайн җибәререм, миңа кайтырга кирәк. Извините, у вас не будет 100 рублей наличных, я вам онлайн скинула бы. Yok, bütünüzü bana отказывают. Татарчасын bilmeyim. Meni keri kagalar. Buluşurga tilevşi yok. Извините, у вас не будет 100 рублей наличных, я вам онлайн скинула. Вот я сама иду распечатать деньги, потому что нигде не берут карту. Вам что надо? Сбербанк, да. А вы по-татарски не понимаете? Anlıyorsunuz? Быстрее. Ага, hazır. Номеріңізді айтасыз ба? Да, 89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 . Dürüst mü? Koya parar. Оқыңыз. Рахмат бек зор. Сіз шулай болушуңыз бірінші кіші шындай. Бүтін кіші міне керек аға. Болушуға тілеуші yok. Рахмат бек зор. Гафу итегез, сізде 100 сум ақша болмас екен қағаз? Гафу итегез, сізде 100 сум ақша болмас екен қағаз? Жоқ. Мен сізге онлайн жіберерем. Миңа қайтырға керек. Ay yatsızlar, iyi mi? Haydi atılınca. Қайтырға жиынасыз ақша алмайсыз ешқай. Yok, bankomatda ақшалар 5000 купюралар белән генә бирә. Минем выхода нет. Обманешь, что твоей совести будет, да? Yok, мен сезне алдаламайм. Номерыңызны айтасызбы? До этого не обманывали мальчишки. 8 Жетеміз ойысым? Жетә, рахмат бек зор. Тоқтағыз, мен ақша керек, мен бұл социаль эксперимент, сіз үшінші кіші, мен болушы шешенки бүтін кіші болушмай, алдалылар деп ойлайлар. Рахмат бек зор. Менің... Рахмат бек зор. Менің өзіме керек бола қай вақыт, кішілер ярдәм етмейлер. Мир не без добрых людей, как говорится. Если бы были дети, люди, у которых есть детки такие же, они бы дали бы. На самом деле, Yok,
Yok, рахмат бик зур. Гафу итегез, сездә 100 сум кагыз акча юкмы? Мин сезгә онлайн җибәрәм. Күргәнегезчә, ярдәм итүчеләр бик аз. Кайберәүләр мине ишетмичә китеп бардылар, кайберәүләр каты иттереп юк дип әйттеләр. Ләкин шулай да мине акчасыз калдырмадылар. Юлга чыгасы булсагыз, акчаларыгызны алдан әзерләгез.